Бүгін Күгәрсен районы Күгәрсен ауылында ғұмыр кесірусі ең ғазиз кішібіз. Тұрмыш иптәшім атайыбыз, қайным, ұлатайыбыз Рауф Зәки улы Валитовтың 60 яшьлек матур юбилейі. Қадірлі біз, һин бүгін үзеңнең күркәм ғұмыр байрамың 60 яшыңды билдәләйһең. Ошондай зур һәм яқты байрам көнендә без һиңә ихлас котлауларыбызды юллайбыз. Һиңә булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләктәрне һүз менән генә әйтеп бетерерлек түгел. Һин безнең таяныс та, ышаныс та, яклаусыбыз да, хаклаусыбыз да. Барыбыз да мең рәхмәтләр укып, озын ғүмер теләйбез һиңә. Алдагы гомерләреңдә тормыш юлын һау, сәламәт булып, бәхетле көндәрдә шатлык менән үтәргә ятһын. Киләсәктә сәйбез менән бер-берегезнең күңел яктылыгын, ян ялыһын тоеп, тыныслыкта, муллыкта, һаулыкта яшәргә насип булһын. Яшә әле атай, бирешмәйсә, баш әймәйсә кырыс елдәргә, яшә ердә якты гөлдәр булып, терәк булып килер көндәрдә. Рәхмәтеннән Ходай ташламаһын, кунагы бул якты дөньяның, озак яшә утын һүндермәйсә, балаларың үскән уяның. Туган көндәр елда кабатлана, ләкин кабатланмай үткәне бәхет, шатлык һәм тазалык менән килеп торһын инде көткәне. Шулай ук ошо көндәрдә безнең кияүбезнең, тормыш иптәшемдең, езнәмдең, атайымдың, Баймуратов Рөстәм Рәмил улының да туган көне. Туган көнең менән тәбрикләп, иң якты, ихлас теләктәр юллайбыз һиңә. Барлык хыялдарың тормышка ашһын. Гомер юлыңда һиңә бары тик сәламәтлек, шатлык, куаныстар һәм уңыштар юлдаш булһын. Хөрмәтле Рауф Зәки улы, тормыш юлдашыгыз Рәмзия, улыгыз Илһам, кызыгыз Рәзилә, кияүгез Рөстәм һәм ияңсәрегез Ралина изге теләктәрен моңлы йырга кушып тапшыруыбызды һорайдар. Рәхим итеп тыңлагыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын әле бу җырыбыз. Оныкларның сиңа рәхмәте, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең
Yazmışыбыз бүләге синәти Өйебезнең үзәге синәти Гаиләбезнең йөрәге синәти Барыбызның дөрәге синәти Yazmışыбыз бүләге синәти Барыбызның дөрәге синәти Yazmışыбыз бүләге